Улым, нәрсе инде? Сен менің айтқандарны ойла. Ол Нияз белән дуслыгыңны бетер. Йөнле егет түгел ул. Тагын башланды инде. Артур! Ничек хәлләр? Ничек кәефсез генә барасың? Эй, булды инде. Әти һаман акыл өйрәтә. Син дә инде. Ул әтиңне гел тыңлап йөреп тә әти малай була алмыйсың бит инде. Әйдә, дәресләрдән соң сөйләшеп бетеребез әле. Каратыгы баттан үстә килгән. Эй, баттан, ишен эшләдеңме? Сен дәшәр бит, ишетмисең әллә? Менә Артур, кара. Коптыйсың бит инде, күрмәйсеңме әллә? Абыең басып тора. Менә бусы безнең чәй ичмасам. Ягез балалар, тема аңлашылган булса, кыска гына тест эшләп алабыз. Дәфтәрләрне, китапларны сумкаларыгызга тыгып куегыз. Каримов, тик кенә утыр. Эй, баттан, күчерүгә бирәле. Баттан, коридор агына чык әле, сөйләшербез синең белән. Шул була ул, күзеңне ачып бирмәсәң, икенче юлы күчертерме генә кара. Шүрәк иштәлеге. Уларга юл бирергә өйрәтмәделәр штали сине. Син өйрәтәм, кемдә? Нәрсә? Качтымы дустың егет? Үзеңә генә җавап бирәсе була. Нәрсә кирәк сиңа? Бар китәле моннан. أشهد أن لا إله
Әйе, текә булып кына йөреп, син кеше булмыйсың икән. Бу бары тик кешенең тышкы кыяфәте генә. Ә иң мөһиме кешенең күңелендә, йөрәгендә. Миңа шул кадәр оят. Нигә мин юлдаш белән үземне шулай тоттым? Ул бит миңа бернинди начарлык та эшләмәде. Ул булмаса, кем ярдәм иткән булыр иде миңа? Шушы хәлләр булмаса, белмим, кем булыр идем мин? Һаманда дуслардан көлеп, аларны рәнҗетеп йөрер идем микән? Әти-әнием белән талаштым, аларны рәнҗеттем. Ә алар бит минем иң якын кешеләрем. Алар бит миңа бары яхшылык кына телиләр. Алар бит минем юлдашларым. Менә бусы безнең чәчмәсәң. Основы государственного строя тоже пообщалась. Но отсюда печки съяли, барых тагын бер дәрес калдырып алып Шәфлесен просто. Менә бусы безнең чәчмәсәң ди. 1 2 3 1 2 3 4 5 Hayır, sen buldu gitme, külmez, bitti. Bitti, son kaldı. Bitti. Айтыңа ойзат ага коранги симса кырып экен ба. Тата кору битире, кору битире. Давай, яңана.